Кариев театры Қобат премьері білен сейіндірі. Шушы күннерді театрының директоры әбу спектакльда пьеса авторы боларақ мәғлім болған Луиза Янсуар еш режиссер Резида Гарипова білен 6-ші спектаклін тәқдим етті. Премьераны біздің хабаршылар бізді көріп қайтты. Спектакль Бірдем Россия партиясының театр балаларға федераль проекты кысаларында Россия Федерациясы хөкүмәте гранты ярдәмендә сәхнәләштерелә. Яшь буынны нәрсә көтә? Замана яшьләрен нәрсә кызыксындыра? Нинди үзгәрешләр кичерә? Милләт, тел, иман төшенчәләре нәрсә ул бүгенге көндә? Шул сорауларга җавап эзләдек ди пьеса авторы. Спектакльне біз ижад иттек. Инде сыналган тандем белән, әгәр дә мин бүгенге көндәге яшүсмер булсам, студент булсам, минем белән ничек сөйләшүләрен теләр идем мин. Ягъни ниндидер теге миңа югарыдан карап баласытып, ягъни мин синнән акыллырак дип сөйләшү ноктасын түгел, менә кара каршы утырып, без дә сезнең кебек үк дигән ноктадан сөйләшергә омтылдык һәм инде тамашачы үз бәясен бирер. Әсәрдә 6-ші сер катламнары артында торган символик рәвешне ала. Спектакльнең үзенчәлеге монологлар аша, тел, сүз аша тамашачыга төп мәгънәне җиткерү. Яшьләр театры өчен язуыбызны күздә тоттык. Бүгенге яшьләр 6-ші сүзен ишеткәч, аларда нинди хис-тойгылар туа. Чөнки заманча драматургия нәкъ менә сүзгә килеп тоташырга тиеш дип белдерде спектакльнең авторы. Берничә әлештән тора, ул мозаика сыман җыелды. Һәм аның жанры да притча, легенда, кыйса. Һәм без аны цивилизация кыйпылчыклары, ягъни цивилизация осколоклары дип атадык. Һәм бу әсәр, менә минем инде теге форма буенча сөйләсәм, форма буенча ул мозаика сыман бөтен гомумән цивилизацияның бөтен кыйпылчыкларын бергә тоташтырып, менә без ничектер 6-ші сүзен җыя алдык дип уйлыйм. Тамашачыга спектакльне карау гына җитми, һәрбер сүзнең мәгънәсенә төшенеп, тирәндә яткан фикерне куып тотырга кирәк. Шуңадыр да кабат карыйсым килә дигән сүзләр яңгырады тамашачы тарафыннан. Алия Галиуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.